Авылымның күрке безнең мәктәп. Фән учагы туган җиремдә. Кояш кебек җылы сибәсең син, алып кереп белем иленә. Якты йолдыз кебек балкыйсың син, балачакның аяз илендә. Туган йортым сыман газиз булып, торасың син күңел түрендә. Гасырга якын матур тарихың бар. Шәкертләрең синең җитәрлек. Арасында шундый зур шәхесләр, дан казанган исең китәрлек. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бай тарихлы Измәүл җирлегендә урнашкан мәктәбебез тормышы белән танышу өчен сезне зәңгәр экраннар алдына чакырабыз. Мәктәбебезнең кайнар сәламен Зөлфинә Вәлиева мәктәбем җыры белән җиткерә. Кыңгыраулы мәктәп елларда күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Бу чынлап та бик дөрес. Мәктәп кешегә беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрендә бирә. Дуслык һәм беренче мәхәббәт хисләре белән таныштыра. Әйе, һәр көнне ашкынып барырдай мәктәбебез, анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер булган укытучы абый-апаларыбыз булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомеренең иң матур, онытылмас мизгелләре мәктәп белән бәйләнгән. Беренче карашка ул башка мәктәпләрдән бәлки аерылмыйдыр. Әмма монда күңелгә үтеп керә торган җылылык һәм ниндидер рәхәтлек бар. Бу хисләр мәктәпнең тупсасын атлап кергәч тә сине урап алалар кебек. Мәктәбебезнең бүгенге көн торышы белән таныштыру өчен сүзне укыту эшләре буенча директор урынбасары Гөлсирә Рәшит кызына бирәбез. 2022-23 уку елында мәктәбебездә 252 укучы белем ала. Алар Иләбәр, Измә, Өтернәс, Бүкәл, Ылыяз, Түбән һәм Югары Утар, Сүлә, Курсабаш авылларыннан килеп укыйлар. Укучыларны 3 автобус йөртә.
Мәктәп педагогик кадрлар белән тулысынча тәэмин ителгән. Быел мәктәбебездә балаларга 24 укытучы белем бирә. Шуларның 18-е беренче квалификацион категорияле, ә 2-се югары категориягә ия. Бу уку елында 1-нче сыйныфка 29 укучы кабул ителде. Узган уку елында 11-нче сыйныфны 4 укучы тәмамлады. Шуларның 3-се югары уку йортында, 1-се махсус уку йортында укый. Ә 9-нчы сыйныфны 19 укучы тәмамлады. Аларның 6-сы 10-нчы класска килде, ә калган 10-нчы махсус уку йортларында белемнәрен дәвам итәләр. Бүгенге көндә мәктәптә укыту һәм тәрбия бирү өлкәсендә тулы көченә эш алып барыла. Укучыларыбыз укытучылар белән берлектә олимпиадаларга, ВПР, имтиханнарга әзерләнәләр. Шулай ук төрле конкурсларда, ярышларда катнашалар. Уку безнең иң төп бурычыбыз. Бүгенге көн һәр кешедән тирән белем, һөнәри осталык таләп итә. Без бу тормышка яраклашырга, мөмкинлекләребезне ача белергә, үз-үзебезгә ышанырга тиеш. Ә безгә бу мөмкинлекләр әлегә мәктәптә бирелә. Укытучыларыбыз безне заманга лаек белем алып, үзебезнең мөмкинлекләребезне гамәлгә ашырсын өчен барысын да эшләргә тырышалар. Заманча дөньяны яңа технологияләрдән башка күз алдына китереп булмый. Районыбызда беренчеләрдән булып, мәктәбебездә үсеш ноктасы цифрлы һәм гуманитар юнәлешле белем бирү үзәге эшли. Шара мәгариф милли проекты кысаларында тормышка ашырыла. Бу яңалык бердәм юнәлештә алып барылган һәм заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән яңача белем бирү киңлеге. Алар өчәү: информатика, технология һәм хәвефсез тормыш нигезләре өлкәләрендә кулланыла. Без яңа заманча компьютерларда, 3D принтерларда эшлибез. Квадрокоптер белән идарә итәбез, робот техникасы белән шөгыльләнәбез, шахмат белән мавыгабыз, үзебезнең мөстәкыйль медиа эшләнмәләрен булдырабыз. Без укучыларга профессиональ юнәлеш бирү максатыннан Проектория платформасында сыйныф сәгатьләрендә заман таләп иткән профессияләр белән танышабыз. Открытая школа, Учиру, Фоксфорд, МЭО платформаларында мәктәп программасына кергән предметлар буенча безгә яңача дәресләр үткәрелә. Мәктәбебездә гамәлгә ашырыла торган, безгә тырышып укырга стимул булып торучы тагын бер проект турында әйтеп үтәсебез килә. Гөлсинә апа Галимуллина иң белемле укучы проектын булдырып, инде 6 ел рәттән уку елы дәвамында иң күп бишле алучы укучыларыбызга үзенең премиясын һәм грамоталарын тапшырды. 2021-2022 уку елы йомгаклары буенча әлеге премиягә Әмирхан Җиһаншин, Фазиля Гыймадиева, Азалия Мифтахова лаек булды. Гөлсинә апа тарафыннан Милли җанлы татар кызы проекты да булдырылып, матур дәвам итә. Узган уку елында төп бүләк Азалия Мардановага бирелде.
Гөлсина апаның әлеге проектлар үрнәгендә мәктәбебезнең 2003 елгы чыгарылыш укучысы, Әхмәтов исемендәге крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе, Әхмәтов Райнур Гыйльфан улы тарафыннан булдырылган иң хезмәт сөйчән укучы проекты да гамәлгә ашырыла башлады. Җиңүче бүләге Гайфуллин Инсафка һәм Шайхетдинова Азалига тапшырылды. Әлеге проектлар агымдагы уку елында да дәвам итә. Бу бүләкләргә мәктәбебезнең һәрбер укучысы ия була ала. Моның өчен бары тик тырышып укырга, актив булырга, хезмәтне яратырга һәм күп бишлеләр алырга гына кирәк. Өстәмә белем һәм төрле өлкәдә тәрбия бирү максатыннан мәктәбебездә тиешле эш режимында 8 төрле түгәрәк эшләп килә. Балачак драма һәм халкымның күңел җәүһәрләре түгәрәгендә шөгыльләнүче укучылар сәхнә сәнгать үзенчәлекләре белән танышалар, актерлык осталыкларын камилләштерәләр, туган ягыбызның күренекле шәхесләре белән очрашулар оештыралар, халкыбызның гореф-гадәтләре, йолаларын өйрәнеп, үзләренең чыгышларында чагылдыралар, конкурсларда актив катнашалар. Алтын куллар һәм техник иҗат түгәрәкләренә йөрүче укучыларыбыз бәйләргә, тегәргә, агач һәм фанерадан матур кул эшләнмәләр ясарга өйрәнәләр. Үз куллары белән ясалган эшләнмәләрне бәйрәмнәрдә якыннарына бүләк итәләр, төрле күргәзмә һәм конкурсларда катнашалар. Хореография түгәрәгенә бик яратып йөрибез. Мәктәп һәм мәдәният йортында үткәрелгән чаралар безнең матур биюләребез белән бизәлә. Мәктәбебездә спорт һәм сәламәтлек юнәлешенә зур игътибар бирелә. Спортның бер төре булган шахмат түгәрәге тулы көченә эшләп килә. Түгәрәктә укучылар теләп шөгыльләнәләр. Спорт – ул сәламәтлек чыганагы. Спорт өлкәсенә караган чаңгы спорты, гомуми физик әзерлек, олимпийцы, хоккей түгәрәкләрендә дә бик теләп йөрибез. Мәктәбебездә район һәм республика күләмендә танылырга өлгергән спортчы егет һәм кызларыбыз да бар. Ришат Галимҗанов, Айзат Мирзагалямов, Азат Сафин, Айнур Әхмәтшин, Галия Әхмәтова, Самира Захидуллиналар, Зәлинә Гыйльманова, Мәрьям Шайхетдинова, Риназ Гарипов, Мәрьям Әхмәтова, Доньяр Нәбиевлар. Мәктәбебездә эшләп килүче туризм түгәрәге районыбызда бердән-бер. Түгәрәккә йөрүче укучыларыбыз мәктәбебез һәм районыбыз данын яклап, әледән-әле республика ярышларында катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Өстәмә белем бирү эшчәнлеген тагын да яхшырту максатыннан төрле оешма һәм предприятие җитәкчеләре, Игенче ачык акционерлык җәмгыяте җитәкчесе Зарипов Алмаз Зөфәр улы, Әхмәтов күмәк хуҗалык җитәкчесе Әхмәтов Райнур Гыйльфан улы, Курсабаш ачык акционерлык җәмгыяте җитәкчесе Җиһаншин Ирек Сәетша улы, ПМК Мелиорация ачык акционерлык җәмгыяте җитәкчесе Габдрахманов Расил Васил улы мәктәбебезгә һәр даим ярдәм күрсәткәннәре өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Кәләпүшем калфагын җырын Алия Сабитова һәм Рамазан Әхмәтов башкара. Özleme
Уку белән бер аттан тәрбия чараларына да зур игътибар бирелә. Тәрбия юнәлеше күп кырлы эш. Тәрбия эше укучының укыда активлыгын стимуллаштыручы чыганак булып та хезмәт итә. Дәресләрдән тыш тәрбия алып бару балаларга аларның шәхес буларак үстерүнең аерылгысыз бер өлеше. Балалар оешмалары иҗтимагый хәрәкәтнең бер өлеше. Тормыш мәктәбе ул. Һәр укучы яшь үзенчәлегенә карап, билгеле бер оешмада торырга тиеш. Яшел Алан балалар оешмасы, Мәктәп балалар думасы, Россия балалар хәрәкәте, Юнармия, яшь инспекторлар хәрәкәте оешмаларында тәрбияләнүче укучылар ел дәвамына төзелгән план нигезендә максатчан эш алып барабыз. Оешмаларыбызда кызыклы мавыктыргыч чаралар еш үткәрелә. Уку елы дәвамында төрле югарылыкта оештырылучы бәйге ярышларда актив катнашып, призлы урыннар яулыйбыз. Ел саен район мәктәпләре арасында оештырылган иң яхшы мәктәп балалар думасы бәйгесендә 4 этаплы уңышлы итеп финал турында 3нче урынга лаек булдык. Детство без границ халыкара иҗади фестиваленә төрле номинацияләрендә катнашып, район республика этапларында җиңүче, бөтен Рәсәй этабында Ахметова Галия, Мансурова Ания, Федорова Камила призер булдылар. Бөтен Союз пионер оешмасының юбилее уңаеннан оештырылган бәйгеләрдә мәктәбебезнең һәр укучысы катнашты һәм күп кенә призлы урыннар яулап диплом һәм грамоталарга ия булды. Ел укучысы 2022 бөтен Рәсәй конкурсының республика этабында 9нчы А сыйныф укучысы Мифтахова Азалия Татарстан горурлыгы исеменә лаек булды. Район балалар оешмалары арасында еллык эшкә нәтиҗә ясаганда безнең Яшел Алан балалар оешмасы ел саен нәтиҗәле эшләүче оешма буларак диплом белән бүләкләнә. Мәктәбебездә төрле тәрбия чараларына зур игътибар бирелә. Традициягә әйләнгән бәйрәмнәр, конкурслар, ярышлар, истәлекле даталар төрле формада һәм ныклы әзерлек белән үткәрелә. Төрле акцияларда актив катнашабыз. Тимерчылык, волонтерлык эшен теләп башкарабыз. Дәресләр арасында булган тәнәфесләрне күңелле итеп үткәрәбез. Җырлы биюле уеннар уйныйбыз. Өлкән сыйныф укучылары җәй көне сәләт саба һәм башка лагерьларда ял иткәндә өйрәнгән биюләрен өйрәтәләр. Мәктәбебез тулы канлы тормыш белән яши. Кыскасы, вакытның кадерен белеп, нәтиҗәле эшләргә тырышабыз. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Тарих дигән үзенчәлекле дөнья белән без кеше яшьтән үк таныш. Безнең Измә җирлегенең үткәне еракларга барып таша. Измә, Өтернәс, Иләбәр авыллары янына 14нче, 16нчы гасырларга караган тарихи һәйкәлләр билгеле. 15 октябрь 1552 елда Казанны Явыз Иван гаскәрләреннән азат итүдә катнашып, шәһид киткәннәрне искә алу көне. Ул 1989 елдан бирле хәтер көне итеп билгеләп үтелә. Без Измә урта мәктәбе укучылары хәтер көндә ел саен тарихи урыныбызга калатауга менәбез. Тарих укытучыбыз Найла Мансуровна җитәкчелегендә укучылар әлеге урын белән бәйле булган вакыйгалар турында әзерләнгән махсус чыгышлары белән безгә бай эчтәлекле мәгълүмат бирделәр. Шәһид киткәннәрне 1 минут тынлык белән искә алдык. Без тарихи җирдә яшәүебез белән горурланабыз. Тарихи истәлекле урыннарны саклап торабыз. Һәр яктан камил кешедә һичшиксез булырга тиешле сыйфатларның берсе аның хезмәтне нык яратуы, хезмәт кешеләренә хөрмәт, иҗтимагый җитештерүнең теләсә кайсы өлкәсендә эшләргә әзер торудан гыйбарәт. Гаиләдә, мәктәп яны бакчасында, күмәк хуҗалыкка булышканда кулдан килгәнчә эшләү тәрбиянең мәҗбүри шарты. 5нче хезмәт чиреге җәйге каникулда мәктәбебезнең 14 һәм аннан өлкәнрәк яшьтәге 50 укучысы төрле оешма предприятиеләрдә 1 ай дәвамында эшләп, үзләрендә хезмәт күнекмәләрен булдырдылар һәм гаилә бюджетын тулыландыруга зур өлеш керттеләр. Һәр җәйне мәктәбебез шау-чәчәккә күмелеп, авылыбызга ямь биреп тора. Мәктәп яны бакчасында укучылар, укытучылар һәм хезмәткәрләр тырышлыгы белән мул уңыш үстерелә. Мәктәбебез бакчасы конкурста ел саен призлы урыннарга лаек була. Мәсәлән, узган җәйдә иң продуктив бакча номинациясендә һәм чәчәкле саба конкурсында җиңүче булды.
Язгылыклы зәңгәр күле, елмайып утырган кебек һәрбер чәчкәсе гөлле. Сандугачлы туган як, арыгачлы туган як, кайтам, кайтам, кайтам дип ашкыныклар торган чак. Сандугачлы туган як, арыгачлы туган як, кайтам, кайтам, кайтам дип ашкыныклар торган чак. Кызарып таңнарда кояш келе буята, елның тузанын күтәреп кичләрен көтү кайта. Яшел бишек таллары, урманы тугайлары, әллә кайдан ишетелә сандугай сораулары. Сандугачлы туган як, арыгачлы туган як, кайтам, кайтам, кайтам дип ашкыныклар торган чак. Сандугачлы туган як, арыгачлы туган як, кайтам, кайтам, кайтам дип ашкыныклар торган чак. Мәгълүм булганча, елда ноябрь аеның соңгы якшәмбесе илебездә әниләр көне буларак билгеләп үтелә. Кадерле әниләребез, ихлас ярату хисләренә уралган иң матур бәйрәмнәрнең берсе әниләр көне. Әниләр көне уңаеннан җылы теләкләрне кабул итеп алыгыз. Әни, кеше тормышында иң беренче әйтелгән сүз һәм ул гомер буе иң беренче булып кала. Кадерле әниләребез, сезгә сәламәтлек, бәхет, гаилә иминлеге, балалар бәхете телибез. Тормышыгыз якты көннәргә, матур мизгелләргә бай булсын. Ilişidəki dönüşlü bulsa, qoyu şeysədili qoşağı. Tuğaları bizədili bulsa, жылы bulsa, hayde uşağı. Uşbaq kızın tuğan üyümüzdə bəxit düşün, dağı ikirək, tügən bulsun, düşün bu dünyalar, bulsun düşün, dünya tügərək. Tatlı yuqalarda yola pişkən, təbrik bəlgisi uyatsa. Kişilerin yıkılır yumuşak dili, ekiyetler söyler yıkılsa. Işbak gibi tuğan üyümüzde bəxit düşün, dağı ikirək, tügən bulsun, düşün bu dünyalar, bulsun düşün, dünya tügərək. Әтisi йықса орқаладан, әткей дозлап шештен сыйпаса. Бізде үстеруші қуанышлар, тәмлі ашлар білән сыйласа. Ұшбақ кебін туған үйімізде бәхет düşün, dağı ikirək, tügən bulsun, düşün bu dünyalar, bulsun düşün, dünya tügərək. Uçbaq kebin tuğan üyümüzdə bəxit düşün, dağı ikirək, tügən bulsun, düşün bu dünyalar, bulsun düşün, dünya tügərək, bulsun düşün, dünya tügərək. Укуда да алдыңғы біз, бәйгеләрдә отабыз. Мәктәпнең данын һәр вакыт югарыда тотарбыз.
Безнең мәктәп иң шәп мәктәп. Белмәсәгез, белегез. Һәр чак ишек ачык безнең ачык. Кунакка еш килегез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезне мәктәбебез тормышы белән таныштыру мөмкинчелеге тутырганнары өчен Саба дулкыннары телевидениесенә һәм районыбыз җитәкчелегенә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Яңа чырлар килә яңалыклар белән. Каршы алыйк гасыр таңнарын. Тынычлыклар булсын, дуслык чәчәк атсын, афәтләрдән саклыйк дөньяны. Тургай шыңы йөрәк җырыгына. Каршы алсын синең һәр таңың. Елгаларың һәр чак тулы булсын. Аяз булсын күгең ватаным дигән изге теләкләрдә калып, сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз!